Әссәламәгаләйкүм, Гөлназ ханым. Алейкум, Фагыйлә, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, сез шундый матур киенгәнсез. Рәхмәт. Кияү белән кәләш яныннан килүегез ахры. Әйе, менә очрашуга барган идем әле. Э, Кәләш белән кияүне очраштырдым. Э, Соңыннан сораштырам инде. Ничегрәк Ничек соң, булды ничек очрашу? соң, ничек соң дим. Кызга 40 яшь, кияүгә 50 яшь. Э, Кәләш әйтә. Моның бит чәчләре агарган ди. 40 яшьтә инде чәч агарып үсә. 40 яшьтә үзенеке дә агаргандыр инде, 50 яшь кияүгә агармыйча инде ул яшьтә. Каян табам инде мин аңа кара чәчләрне? Уртак тел таптылармы соң? Белмим инде. Кызларга әйттем, әйдә сөйләшеп кара. Аның бит инде эшкә халәте сиңа мөһимрәк бу яшьтә. Сөйләшеп кара инде дим, белмим нәрсә булыр. Хәзер менә соңыннан өйгә кайткач тагын бер сөйләшеп чыгам әле икесе белән дә нәрсә булыр. Менә ачуланам инде икесенә дә. Бигрәк тә кызга инде 40 яшькә җиткәч, кемне сайлап утырырга кирәк инде? Аны яшь чакта сайларга кирәк иде. 25 яшьтә, 30 яшьтә. Хәзер 40 яшьтә кемне сайларга инде? 40 яшьтә дә кызлар сайлана икән. Сайлана, сайлана. Субханалла, Шуңа күрә 40 яшькә машалла. җиткәндер дә инде ул. Исәнмесез, исәнмесез кызлар, ничек хәлләрегез? Ничек яшәп ятасыз? Э, бигрәк матур икән бүлмәләрегез, бигрәк э, якты икән, тыныч икән. Исән саулармы? Барсы да әйбәтме гаиләгездә? Барсы да тынычмы? Тәртипме? Өйләнгәннәрме? Кияүгә чыкканнармы барсы да? Минем шул бер сорау бер ши инде, башка нәрсә юк. Ә менә безнең хөрмәтле яучыбыз э, Шәрык э, ире белән ничегрәк яши икән? Э, Аллага шөкер, әйбәт яшәйм. Мөселманча инде. Бөтен кешеләрдән аермалы буларак безнең мөселман гаиләсе инде, гарәпчәрәк инде, шул гарәп традицияләре белән шәрык ризыклары пешереп, тәмле итеп ашатып, көйләп инде. Шулай бара инде безнең тормыш. Кыен түгелме яшәве? Алай түгел инде, хатын-кыз, чын хатын-кыз булсаң инде ул күнегәсең инде. Бары тик яхшы хуҗабикә генә булырга кирәк. Чиста тотарга, тәмләп пешерергә, чиста ятакларга яткызып йоклатырга. Менә шул инде. Безнең кешеләр белми торганнардыр, башка чит ил кешесенең фикере менә шундый. Менә бездә ди, бездә бит инде хатын-кызлар ирне үзенә каратам диеп, и ябыгалар, и ябыгалар, ачтыралар, ул спортзалларга барып үзләрен җәзалыйлар. Ә менә Алжирда ул башкачарак. Анда ашыйлар тәмле иттереп. Ул күрсәң шундый тәмле печеньелар пешерәләр. Аларның катлаулы ризыклары, әйтик, калорияле. Анда, беләсең, анда тазарырга кирәк. Анда бигрәк тә менә фигураның арт якларын зурайтырга кирәк. Ни өчен? Анда әле махсус кастрюльләр белән кастрюльләрне парда тотып, утларда тотып, менә шунда ябыштырып, арт якларны зурайталар. Менә шул арт яклар зурайгач, әйме, менә шундый киң күлмәкләр киеп куялар да, ул менә теге селкенеп-селкенеп җөри, ир кешеләр менә шуны күрә, шунарга э, карап, менә ул сексуальлек билгесе ди аларда. Гаҗәп инде, менә гаҗәп, аларда бигрәк башка төрле инде. Мин әйткән идем, нишләп шулай соң ул дип, бездә ирләр ябык та ябык, бу нәрсә инде, бу ишеккә сыймыйсың инде дип сөйлиләр хатыннар, анда бөтенләй башка төрле. Алар тазарталар. Без ди бит ди, эт түгел ди, сөяккә ташланмыйбыз ди. Безгә кирәк түгел алай ди. Без ди менә ди тотып карарга яратабыз, йомшак булсын ди. Менә шул аларда менә шулай инде. Мин әйтәм, менә монда киләсез дә, гарәпләр, ничек соң сезгә бөтен хатын-кызларыбыз ачык йөри, чишенгәннәр, ничек соң сезнең реакциягез дип. Менә ди, киенгән хатын-кызга күбрәк безнең күзебез төшә ди. Берәр әзрәк кенә шуннан эчке киеме, эчке теге әйтик инде, эчке нәрсә дип әйтик соң инде, эчке киемнәре азрак беленеп торса да ди, шунарга кызыксыну уяна безнең ди. Һәм анда бөтенесе чишенгәннәр ди. Күрәсе дә килми ди. Чибәр-чибәр кызлар ди менә ди, күрәсе дә килми чишенгәчтен ди. Киресенчә киенгән кызларга безнең күзебез төшә ди. Чынлап та шулай. Менә урамда барган э, ябыграк кешеләр, ябык киемнәр күргән булса, киенгән кешеләрне күргән булса, ул әйтә, ай-яй, машалла, матур киенгән, машалла, матур киенгән, дип әйтә инде. Әйдәгез. Кунакханәгә, Гөлназ ханым. Кая таба керәсең? Менә уң якка. Менә шунда, әйме? Ярар, керәбез. Гөлназ ханым, яучылык эше белән кайчаннан шөгыльләнә башладыгыз? Әгәр инде теге яучылык эшенә керсә, мин аның белән инде студент елларымнан ук, әйтик, 19-20 яшемнән үк шөгыльләнә башлаганмындыр. Аннан соң ул вакытта бит инде берничә дустымны таныштырырга туры килде. Мәчеткә йөри башлаган идем, шул мәчеттәге яшьләрне таныштырдым, үземнең студент кызларына, бергә укыган вакытта кызларына. Ә инде ныклап торып, бер 11 ел элек шөгыльләнә башладым. Монарга инде шулай ук сәбәпче булды. Үзенә ир эзләгән бер дус кызымны таныштырудан башлап җибәрдем дә, шуннан соң бу эшкә кереп киттем. Мөрәҗәгать итүчеләргә яшь буенча чикләүләр бармы? Юк, бары тик бәлек булмаган балаларны алмыйбыз. Ә олылар инде менә үз аягында йөри икән, шул 85 яшькә кадәр безнең кешеләр бар. Шул яшьтәгеләргә кадәр алабыз. Әмма менә соңгы араларда зәгыйфь булган кешеләр яки мөмкинлеге чикле булган кешеләргә азрак безнең чикләүләр бар, аларны ала алмыйбыз. Алар белән эшләү авыррак. Менә шунлыктан карыйбыз инде, ничек анда сәламәтлекләренә. Мәсәлән, ул тән зәгыйфьлеге генә булса, алар белән эшләргә мөмкин. Минем ишеткәнемчә, сезгә ата-аналар үзләренең яшь кызларын да алып киләләр дип ишеттем, бу дөресме? Менә инде ул дөрес нәрсә түгел. Әмма танышларым һәм шул ук олы кызларын алып килгән, олы егетләрен алып килгән әти-әниләр яки җибәргән әти-әниләр, тагын әле минем шуның яшьлек кызым да бар чиратта, аның да күзле башлы итәсе дигән әйтеп куйганнары бар. Бәлик булмаган балаларны таныштыру бит инде безгә ярамый, аны эшләмибез дә, әмма күз алдында тотабыз. Безнең өчен аерым бер кагыйдәләр юк. Без татарлар белән генә түгел, мөселманнар белән генә түгел, хәтта башка милләт кешеләре белән дә эшлибез, урыслар белән дә. Алар безгә шалтыраталар. Мин әйтәм, сезнең өчен бездә кандидатлар аз. Алдан ук әйтеп куям. Юк, безнең сезгә киләсебез килә, сездә әдәпле, тәртипле кешеләр бар дип әйтәләр. Менә минем дус кызым татар иде, сезнең телефонны бирде. Сездә менә эчми, тартмый торган кешеләр күп дип әйтәләр. Минем именно яучы аша танышасым килә, махсус дип әйме, киләләр инде. Әле менә күптән түгел генә кыш көне бугай инде ул Юлиана исемле урыс хатыны килгән иде, ике баласы бар аның, урта яшьтә. Мин анарга алдан ук әйтеп куйдым, бездә урыслар юк дип. Ул христиан, менә үзе бернинди дингә күчәргә дә җыенмый, мин христиан булып калам ди. Менә мин анарга берничә кешене тәкъдим итеп карадым. Берничә урыс кешесе бар иде. Һәм ул менә күптән түгел генә танышты, рәхмәтләрен әйтеп язды. Миңа башка бер кеше дә кирәкми ди. Һәм менә берничә көн элек тагын урыс кешесе дә килде әле, ил кеше. Сез беренче чиратта татар кешеләрен таныштырасыз. Иң беренче чиратта безнең картотекада да иң беренче чиратта татар кешеләре. Иң күп кеше, 95 процент кеше бездә татарлар. Һәм шуның инде 20 проценты мөселман кешеләре. Кем безгә мөрәҗәгать итә, шуның белән шул кешене без алабыз. Әлбәттә, акыл ягыннан сәламәт булса, барысын да алабыз. Ничек тикшерәсез акыл ягыннан сәламәт булуын? Мәсәлән, беренче чиратта мин анкеталар тутырганчы, регистрация уздырганчы, аның үзе белән сөйләшеп карыйм, төрле сораулар бирәм. Әгәр менә шушы сораулар биргәндә ул инде сынауларны узды икән, мин анарга теркәлергә кушам. Менә шунда эшли башлыйм. Эшләү процессында ничек үзен күрсәтә инде. Әле андый вакытта да кеше кинәт кенә ачылып китәргә мөмкин. Беренче көнне ачылмаса, соңга таба барыбер ачыла ул. Менә андый чагында инде мин эшләүне дәвам итәм. Әгәр дә бик тә инде кыенлыклар тудыра, тудыра икән минем эшләвемдә, мин ул кешене, ул кеше белән инде саубуллашам. Үзенә әйтәм, аңлатам. Чөнки минем эшли торган кешеләрем минем белән бер дулкында булырга тиеш. Мөселман егетләренә өйдә утыра торган хатын-кызлар кирәк дип әйтәләр, бу дөресме? Төрлесе бар. Менә аны катгый гына дип әйтеп булмый, шул кагыйдәләргә генә сыештырып булмый. Кемгәдер өйдә утыра торган кирәк. Чөнки ул бар көчен хатынын ашатыр өчен, балаларын ашатыр өчен бар көчен дә куя, тырыша. Алдан ук планлаштыра, андый кешеләр инде урта яшьләрдә өйләнгән, өйләнә. Әйтик инде, өен салган, үзенең эшен булдырган, төпле эшен булдырган, күбрәк бизнестагы кешеләр инде, әйме? Аларның хатынны, баланы өйдә тотарга мөмкинчелекләре зур. Ә инде бар шундыйлар, миңа хатын кирәк, өйдә генә бөкләреп ята торган түгел, бөтен яктан үсеш алган булсын, халык арасында йөрсен, өйгә кайткачтын сөйләшерлек сүз дә булсын диеп, хатыннарын әз генә булса да, мәсәлән, ярты көнгә яки атнаның берничә көненә эшкә чыгарган мөселман кешеләре бар. Төрле кешеләр. Монда чикләүләр куеп булмый, аерым бер кагыйдәләргә сыештырып булмый моны. Кем ничек тели, шулай яши. Сезгә икенче хатынны эзләп мөрәҗәгать итәләрме? Күп хатынлыкка мөнәсәбәтегез ничек, яучы буларак? Икенче хатынлык, хатынны эзләүчеләр булды. Әле дә минем картотекада берничә кеше бар. Истә калган шул бер абый инде 50 ничә яшьләрендә мин икенче хатын тотарлык кешем бар диде, балаларым үсеп беткән инде. Мин ул хатынга кирәк булса өй дә салып бирә алам, чөнки ул төзелеш фирмасында эшли иде. Кирәк булса инде арендада тота алам, биләп тә тота алам квартирда диде, фатирда инде. Ул абзыйны таныштыра башлаган идем. Бер заманны миңа бер чит номердан шалтырату килде. Моның хатыны булып чыкты бу. Бик каты миңа тозлы борычлы сүзләрен җиткерде. Сез ничек бу ситуациядән чыктыгыз? Ничек чыгам инде, сүндердем дә куйдым. Ул хатын белән минем эшем юк бит инде. Миңа мөрәҗәгать иткән иде аның ире. Ире, ире белән сөйләштем инде. Чынлап та, минем ди хатын ди шулай ди шалтыраткан сезгә ди. Эзли ул ди, таба ул ди номерларны. Димәк инде хатын-кызлар белән сөйләшкән ир кеше булган бу, значит, димәк дип әйтик инде. Э, ул әйтә, минем ди хатын белән торырлык түгел ди. Э, психик яктан авыру ди. Бәлки ул дөрес тәдер, әмма дөрес тә әйтә торгандыр, чөнки хатын-кызда хатынын да әйтик инде. Сиздем мин шуның әйберләр. Тиз-тиз сөйли. Алып аттым картотекадан. Чөнки иң беренче чиратта үзенең хатыны белән проблемын хәл итәргә кирәк, аннан соң гына инде икенче хатын өлешенә күчәргә тиеш яки икенче хатынны алу өлешенә. Барыбер бит инде ул хатын анарга икенче хатын белән яшәвенә ирек бирми. Тагын бер яшь кенә икенче хатын эзләүче егетем бар инде, ир кеше дип әйтик инде. Ул яшь кенә кызга өйләнгән. 20 яшьлек диде, бу егеткә 35 яшь. Ул ир кеше әйтә инде, үзем тәэмин итеп торам, бернинди проблемалары юк, миңа бары тик икенче хатын кирәк, минем бөтен мөмкинчелекләрем бар, диде инде. Менә шул әле анарга эзлим, берничә хатын да бар иде, берничә кыз да бар иде, икенче хатын булып торырга. Әле менә аның интеллектына туры килгәне очрамады әле, әле эзлим. Яучылык эше бүгенге көндә популярмы? Әлбәттә, популяр. Чөнки кешеләр ялганнан туйган. Аларга кирәк өметле, ышанычлы, бел, белгән кешеләр аша танышу. Әлбәттә, яучыга мөрәҗәгать итүче күп, ышанып. Яучы бит инде ул яучы гына түгел, психолог та. Кешеләрне өйрәнә, аның турында мәгълүмат җыя. Күп кешеләр, мәсәлән, безгә килгән күп кешеләрнең танышлары аша киләләр. Кем икәнен инде алдан ук сөйләп, менә шундый кеше бар дип безгә мөрәҗәгать итәләр. Кайдан белергә ир кешенең, егет кешенең гаилә корырга әзер икәнен? Ничек белергә инде, сөйләшеп карарга кирәк. Сөйләшмичә моны белеп булмый һәм аның яшәгән тормышы белән кызыксынырга, алдагы планнары турында кызыксынырга кирәк. Нинди яшәү рәвеше алып бара ул. Шулай ук аның бит инде туганнары да бар, дуслары да бар. Шулар белән сөйләшкәннән соң беленә инде ул. Танышу сайтларына карата фикерләрегез нинди? Танышу сайтлары да булырга тиештер инде. Аларны бит инде ябып булмый. Аларның да үз рольләре бар. Әмма күп бесенчә кешеләр сайтларда танышып булмый дип зарланалар. Чөнки кешеләр катлауланды, гади генә түгелләр, нидер яшерәләр. Берничә җыллар утырганнары бар, аларның җегермешәр җыл, җегерме бишәр ел дип әйтик инде, утыручылары да бар. Шул ук эзләнеп. Менә интернет барлыкка килгән вакыттан бирле инде әйтик инде. Алар белмим, нәрсә кирәктер инде аларга, нәрсәдер эзлиләр алар. Үзләре кияүгә дә чыгарга ашыкмыйлар, өйләнергә дә ашыкмыйлар. Әй, бәлки аларның интернетта хатын-кызларның, ирләрнең күп булуын да сәбәпчедер. Менә монысына өйләнсәм, икенчесе әрәм кала, тегесенә кияүгә чыксам, монысы, монысы да бәлки әйбәттер дигән күплек, бәлки аларны өметен нәрсә дип әйтим инде. Өметен акламый торгандыр. Гаиләнең таркалуының сәбәбенең 90 проценты акчасызлыкта диләр. Сез моның белән килешәсезме? Бөтенләй килешеп бетмим, чөнки монда бит әле тәрбия дә бар. Әгәр характерлар туры килеп бетми икән, монда акчаның күп булуы да роль уйный алмый. Ул кеше белән бит әле нич бергә яшәргә кирәк, бер өйдә торырга кирәк, бер ятакка ятып йокларга кирәк. Әгәр дә туры килмисең икән, берсен уңга, икенчесен сулга кайыр, сулга кайыра икән, монда инде ничек яшәп булсын инде, монда акча да ярдәм итми. Сезне никахларга чакыралармы? Әлбәттә, әйе, мин никахларда йөри идем элеккеге вакытта инде, барганым да булды. Менә бер парларда бик мәшһүр җырчының туганнары иде ул. Анда барып котлап кайттым. Бик ошадылар, туганнары белән күрешеп. Җылы, матур никах кичәсе булды ул. Аларга әле дә сокланып торам. Мин алар белән элемтәдә. Аларның менә Хәзер өченче балалары туырга тора. Аларның берничә кешесе инде миңа мөрәҗәгать иттеләр, кайберләрен инде кияүгә дә бирдем. Менә күптән түгел генә тагын бер егетне өйләндерәсем бар шул гаиләдән. Гөлназ ханым, менә сез үзегез дә яучылык эше белән шөгыльләнә башлагач, үзегезгә яшь ир тапкансыз диләр. Ул яшь ир әле татар да түгел, гарәп милләтеннән диләр. Шулаймы? Сөйләгез әле үзегезнең мәхәббәт тарихыгызны. Әйе, мин инде ялгыз калгачтын да шул ялгызлыгымны тутырыр, тулыландырыр өчен, баетыр өчен, матур тормышта яшәр өчен ир эзли башладым. Ул татар арасыннан да карадым, башка милләт арасыннан да карадым. Бик күп мин таныштым, сөйләштем. Һәрберсен сайладым түгел, Сайладым түгел, өйрәндем. Э, кайсысы миңа якын, минем күңелемә якын, э, минем тормышыма якын. Э, чөнки мин бит инде, мәсәлән, гади кеше. Э, тәкәббер түгел. Минем авырыма туры килә торган, энергетик Кема туры килә торган, шул ук вакытта мөселман да булсын. Шундый кешене эзләдем. Мин аны йөзенә карап кына да түгел, ә күңеленә карап. Йөзе матур түгел икән, мәсәлән, була бит инде шундый кешеләр. Ә, күңелен өйрәнергә тырыштым. Әгәр күңеле күңеле белән әйбәт түгел икән, миңа ул кеше кирәкмәде. Чөнки Аның белән яшисе бар бит инде. Кайнана белән ничек уртак тел таптыгыз? Ул Алжирданмы сезнең? Әйе, әйе, әйе. Ирегез. Әйе, әйе. Әле кайнананы мин камерадан гына күрәм. Иремнең документ эшләре җайга тәмам салынып беткәннән соң без кайтырга җыенабыз, көтәләр, бик яраталар. Мине бигрәк тә мөселман хатыны булган өчен бик хөрмәт итәләр. Нигә әйтмәделәрме соң әти-әниләре э, ирегезгә? Нигә өлкәнрәк э, хатын сайладың үзеңнән дип? Юк, беркем дә әйтмәде, чөнки ул баштан ук э, әнисенә әйтә торган булган, минем өйләнә торган хатыным үземнән өлкән булачак дигән. Аннан соң аның инде күңелендә калган башка нәрсәләр дә бар яшь кызлар белән. Ошатмый ул яшь кызларны. Урамда барган чагында да ул аларга борылып та карамый. Көнләшмисезме яшь матур ирегезне? Э, кемнән? Хатын-кызлардан көнләшим. Үзең кебек э, тулы гәүдәле хатын-кызлар булса, әлбәттә, көнләшәм. Ул ярата тулы гәүдәле хатын-кызларны. Гарәпләр әйтә, без сөяккә ташланмыйбыз. Гаиләне саклап калуда хатын-кыз беренче чиратта нәрсәне белергә тиеш? Гаиләне саклап калу өчен э, хатын-кыз башта Акыл белән эш итәргә тиеш. Икенче очракта сабырлык, акыл белән уйлап, сабыр булып, анализлап, ире турында уйларга тиеш, фикер йөртергә тиеш. Әгәр инде берәр төрле ситуация очраган чагында, башта бу ситуациядән чыгу юлын сайларга, ә соңыннан инде бу хакта утырып сөйләшергә, ник алай булганлыгы хакында. Менә шунда инде аның чишелеше килеп чыга. Әгәр инде бала тәрбияләүгә килгәндә, бездә менә соңгы арада әниләр дөрес тәрбияләми кызларын. Һәрвакыт үзләренең кызларын гына кадерләтергә тырыша. Менә син генә фикерең дөрес, син генә дөрес, сине беркем дә кимсетергә тиеш түгел, син нишләп алай булырга тиеш әле, нишләп болай тегеләй булырга тиеш инде. Хатын-кыз бит ул әни, бала табучы кеше. Иң беренче чиратта хатын-кыз барыбер безнең э, ир көчле булса да, хатын-кыз бу дөнья белән идарә итүче кеше. Бөтен акылны шушы кызга бирергә кирәк. Э, бик зирәк булырга, акыллы булырга э, һәм төрле проблемалардан чыга белергә, оста гына итеп өйрәтергә кирәк кыз кешене. Менә син чибәр, син матур, син, сине менә уч төбендә генә тотарга тиешләр, сиңа менә мондый йөзек алып бирергә тиешләр, нишләп сиңа бриллиант алып бирмәгән, нишләп сине болай иткән әле, сине болай менә моны алганда кимсеткән дип тәрбияләргә түгел материал байлыклар белән, ә эчке халәтен кыз кешенекен тәрбияләргә кирәк. Тормышта яшәргә, ир белән ничек яшәргә, хат, э, кайнана белән ничек булырга, уртак тел табырга. Э, дипломатия дигән әйберне кызларга өйрәтегез сез, э, ханымнар. Әгәр кызларыгыз бар икән, дипломатия дигән әйбер өйдә генә түгел, эштә дә кирәк була, урамда да кирәк була, һәрбер адымда кирәк була. Э, һәрбер кешегә елмаерга кирәк, тәмле тел күрсәтергә һәм игътибарлы булырга, берничә минут азрак матур телеңне жәлләмичә җылмаеп сөйләшәсең икән, әлбәттә, ул кеше синеке була, сине, сине яратачак. Шулай ук кызларыгызны үзләрен яраттырырга өйрәтегез, тәрбияләгез. Андый кыз Аерылган чиракта да икенче, өченче ирне рәхәтләнеп таба ала. Э, яшь ирме анда нинди, әгәр үзен э, кызганмый икән, үзенең тәмле телен кызганмый икән, ул теләсә кем белән яши ала. Ай, субханалла, машалла, субханалла, машалла. Бигрәк матур күренеш, бигрәк матур җирдә эшлисез. Бу гүзәллеккә карап, Иҗат кына итәсе килеп тора торган. Әйе, әйе, Гөлназ ханым. Шундый матур җирдә эшлибез. Чиста. Ул диңгез кебек дәрья монда. Субханалла, машалла. Вот мен әйтәм, шундый матур вакытлар җитте. Танышып, кавышып, бергә күңел ачып йөрергә, гаилә корырга, мен әйтәм, бигрәк күңелле вакытлар җитте җәй менә. Әйе, әйе. Никахлар вакыты, туйлар вакыты бит инде ул. Быел танышып китеп, Икенче елга өйләнешсәләр бигрәк матур бит, әйме? Менә сиңа ничек гүзәл, ничек әйбәт. Әйе. Хәзер Гөлназ ханым тагын э, яшь кияүләр, кәләшләр янына барасызмы? Әйе, менә хәзер барам әле, бер кыз белән сөйләшәсе бар иде. Ул кыз белән танышкан идек инде. Менә ди, э, миңа ди, чибәр дә булсын ди, таза да булсын ди, җегетләр ошый ди. Менә шуны хәзер барып сөйләшергә кирәк, күрсәтәм рәсемнәрен инде. Кемнәр бар? Болай күрсәтеп карыйм да, ябык ди, миңа кирәкми ди, мин ашатмыйм аларны ди. Менә миңа ди, кулга тоткачтым ди, менә йомшак булсын, йомшак ди, йомшак ди, шундый җегетләр миңа ошый ди. Менә шуны хәзер эзлибез инде бергә утырып, күрсәтәм инде фотографияләрен, рәсемнәрен. Э, менә шуны киттем әле мин хәзер. Гөлназ ханым, э, авыр, ләкин мактаулы яучы эшегездә зур уңышлар сезгә. Инде, инде ул Ул аның авырлыгы турында үзем генә беләм инде. Аннан соң теге психологлар белә инде, э, таныштырып караган һәрбер кеше белә инде үзе ничек моның эшнең авырлыгы турында. Э, көн-төн менә сөйләшеп гел э, торырга кирәк инде аларны, тынычландырып торырга кирәк, киңәшләр биреп торырга кирәк, ялгышмасыннар танышуда. Менә шуларны Башкарып йөрим инде мин, таныштырып. Ярар. Сау булыгыз, сау булыгыз. Ярар, киттем әле мин. Исән сау яшәгез, яме? Кунакка тагын килегез, тагын китәбез. Рәхмәт, ярый. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.